Мин татарча сөйләшәм, татар булып яшим. Мин татарча яратам, татар булып эшлим. Көненә 24 сәгать татар булганыма, йөрәгем татарча тибә, шуңа горурланам. Сегодня мы поговорим о том, как провожать гостей. Кунакларны узату. To accompany guests. Провожать гостей. Кунакларны узату. To accompany guests. Провожать гостей. Во-первых, перед отъездом иностранным гостям следует подарить сувениры и памятные подарки, которые будут напоминать им о вашем теплом приеме и их визите в нашу страну. Булякляр. Gifts. Подарки. Булякляр. Gifts. Подарки. В честь отъезда гостей следует устроить торжественный обед или ужин. Как говорится в народе, приготовить праздничный стол. На столе львиную долю явств составляют национальные блюда хозяев. Милли ризык. The national dish. Национальное блюдо. Милли ризык. The national dish. Национальное блюдо. Бейрам үстәле әзерләү. To prepare a festive table. Приготовить праздничный стол. Бейрам үстәле әзерләү. To prepare a festive table. Приготовить праздничный стол. Помните, идеальный гость тот, при котором хозяин чувствует себя как дома. Хәтта йоклаганда да мин татарча сөйләшәм. Кунакларны озату темасына кагылышлы сүзләрне кабатлап алыйк. Кунакларны озату. To accompany guests. Провожать гостей. Кунакларны озату. To accompany guests. Провожать гостей. Бүләкләр. Gifts. Подарки. Бүләкләр. Gifts. Подарки. Милли ризык. The national dish. Национальное блюдо. Милли ризык. The national dish. Национальное блюдо. Бейрам үстәле әзерләү. To prepare a festive table. Приготовить праздничный стол. Бейрам үстәле әзерләү. To prepare a festive table. Приготовить праздничный стол. Ямлы бәйрәм көне иде. Шакырдык без кунаклар. Кунакларны сыйларга салдык майлы каймаклар. Жыш-пыш итеп коймаклар җәелде, әй җәелде. Кабарды, хей кабарды. Шингде һәм бик юка калды. Пеште инде коймаклар. Сыйландылар кунаклар, тордылар, баш иделәр. Таралдылар, әй шатлар. Менә шундый шигырь белән дәресебезне тәмамлыйм.